Моңа кадәр гел мәдәният, тарих, сәясәт белән бәйле кешеләр киләләр. Ягъни җырчылар, шагыйрьләр. Ләкин соңгы 10 елны менә мин күзәтәм. Хисапчы булып эшләүче, ягъни теге гуманитар өлкәгә вообще туры килмәгән кешеләр дә киләләр. Ни өчен киләләр? Чөнки күрәләр Казан матур, Казан чиста, үсештә ул һәрвакыт нәрсәдер эшли, акча бар дип саныйлар. Уфа белән чагыштырырга, мин дә Уфага еш кайтып киләм, еш кайтып йөрим, күренә Уфада акча юк икәнен. Бу республикада акча юк дигән аңлатыла. Бу Башнефть һәм башка предприятиелар, заводлар Мәскәүгә карый икәнен күренә. Ягъни бу Габгади юлда, Элмә такталарда, яңа йортларда нык сизелә. Шуңа күрә кешеләр чагыштыра да инде. Яшәү шартлары яхшырак дип. Яшәү шартлары яхшырак һәм әлбәттә татарлыкка омтылучылар бар. Балаларын татар мәктәпләрендә укытасы килә, андыйлар да күп. Ягъни бер яктан татарлык эзләп киләләр, икенче яктан яхшы шартлар эзләп киләләр. Шуннан өченчедән балаларның киләчәген уйлап киләләр, чөнки монда университетлар яхшы дип санала. Өченчедән, дүртенчедән менә шул көчле регион, шунда яшәү яхшырак, уңайлырак дип саныйлар дип уйлыйм. Һәм бу нормаль. Бер яктан мин бөтен кешенең килүен дөрес дип санамыйм, чөнки урыннарда да татарлар калырга тиеш. Русия ул татарларның иле. Себердә дә булырга тиеш, Астраханда да, Башкортстанда да, Свердловда да, Чиләбедә дә татарлар калырга тиеш. Ләкин икенче яктан мин Казанның татарлашуын да телим. Ягъни без күбрәк булган саен күңеллерәк, без көчлерәк. Әлбәттә, менә рәсми статистика әйтәләр, 50-гә 50 урыслар, татарлар. Минемчә, минем күзәтүләргә караганда һәм урамда сөйләшүләргә караганда татарларның саны күбрәк. Менә татарлар халык саны алуга ничек әзерләнә? Гомумән милли үзаңны ничек үстерергә кирәк икән тагында? Бигрәк тә менә син Башкортстан татары буларак кайтып еш кайтам дидең. Башкортстан белән соңгы вакыттагы менә бу вазгыять, җанисәп якынлашканда инде Беләсезме, андый сәясәт күбрәк Уфа һәм Казан тирәсендә бара. Авылга кайтканда анда мин кем булып язылыйм икән, безне шулай яздырталар бит дигән сүзләр гомумән юк. Беренчедән, кешеләр алар мин кайткан авылны әйтәбез икән, Стәрлебаш районы, Стәрлебаш авыллары. Анда башкорт авыллары, алар башкорт дип язалар. Ягъни татарлар икән, аларда бернинди сорау юк. Без татарлар дип алар саныйлар. Алар татарча сөйләшәләр, алар Татарстан телевидениесын карыйлар, алар татар артистларының концертларына йөриләр. Элек менә бу бар иде. Рәхимов заманында, Муртаза Рәхимов заманында көчләп, куркытып, басым ясап, административ. Сиңа да эләктеме ул? Миңа да эләкте ул, мин аны бик яхшы хәтерлим. Ягъни шундый хәлгә җитәләр иде, мәсәлән, пешәнгә төшү рөхсәт кәгазе бирмибез дип куркыталар иде. Ягъни сезнең авылыгызга газ кермәячәк дип куркыталар иде. Һәм кешеләр шуңа татар дип язылмасын. Татар дип язылмасаң, шундыйга кадәр җитәдер, ләкин ул заманнар үтте. Рәхимов китте. Аңардан соң Хәмитов урынына килде һәм ул вакытта демократия иде. Аңа рәхмәт итәргә кирәк. Ул вакытта журналистлар да бик иркен эшләде. Аны да тәнкыйтьләделәр, үзләренең дә теләгән әйберләрен яздылар. Ради Хабиров белән вазгыять икенчеләнде. Мин аларның командаларында чыннан да ихтыяҗ бар бу сорауны күтәрергә, һәм без күрәбез, аерым мөгаллимнәр диалекталь сөйләшү, бу татар түгел, башкорт теленең көнбатыш диалекты дип уйлап чыгардылар. Минемчә, ул бик нык зур ялгыш. Бу бигрәк тә башкортларга бик зур зыян. Ягъни алар хәзер Башкортстан Республикасының көнбатыш өлешендәге районнарны алалар икән. Илеш, Бакалы, Туймазы, Октябрьский, ягъни татарлар тупланып яшәгән, күпләп яшәгән районнарны, Чакмагыш районындагы көнбатыш башкортлар дип әйтәләр икән. Аларга финансирование кирәк булачак, финанслар кирәк, аларга китаплар чыгарга кирәк, аларга дәреслекләр чыгарга кирәк, укытучылар әзерләргә кирәк. Ягъни бу күп акча таләп итә. Җирле, чыннан да саф башкорт дип әйтәбез. Аларга финанслар каламы, юкмы? Менә бу ике яклы медаль бит чынында.
Ул татарларны башкорт дип кагазда яздырырлар, ләкин чынында йөрәктә кеше үзе ничек уйлар? Кан татар, Әйе. агаймы татар Әйе, каны. алар ниндидер бер төркем, элитаның бер төркеме аларны башкорт дип санардыр. Ләкин файдасы нидә? Иң мөһиме бит башкортча сөйләшү, башкортча язу, башкортча иҗат итү. Ни өчен менә Сибай, Әбҗәлил, Бирҗан районнардагы башкортлар моңа аларга зыян килергә тиеш. Миңа калса, булган башкортларны көчләндерергә кирәк, телне сакларга кирәк. Башкортларда бу проблема күбрәк, Татарларга тимәскә кирәк. Татарлар үзләре хәл итсеннәр. Ягъни татарлар шул ук салым түләүче, эшләүче кешеләр, алар көчле эшлиләр. Ни өчен аларны менә шул милли яктан кимсетү бара. Ул бик зур минус инде әлеге Ради Хабировларның командасына да. Ул әйтәм бит, беренче чиратта башкортларның үзләрен көчсезләндерәчәк. Менә татарлар юкка чыкмаячак, ул юкка чыгар да озаграк барыр ул процесс. Башкортларның кызганычка менә ЮНЕСКОның бетеп баручы телләр исемлегенә инде кергән ул. Шуңа күрә, белмим, татар исәбенә моны башкару күп нык зур ялгышлык дип Менә саныйм. уйланырга җирлек бар. Сезнең белән әңгәмәдә дә мин хәзер уйлап утырам. Карале, чынлап та монда галимнәр аерым бер төркем генә түгел, бөтен җирләрдән галимнәрне чакырып, хәтта туган якны өйрәнү тарихчылар да бар бит әле, шул шәҗәрә төзүчеләр. Менә алар бергә җыелып сөйләшсә, бәлки менә фәнни конференциялар үзара гына түгел. Бар ул, бер яктан Башкортстандагы ул галимнәрне, этномиссионерларга дип әйтим инде, җавап бирерлек безнең галимнәр бар. Алар җавапта бирәләр, аңлаталар. Бәлки менә ул фән теле инде, авыр тел ул. Менә гади итеп, ни өчен мин татар һәм ни өчен мине башкорт дип әйтәләр дигән әйбергә җавап бирергә кирәк. Авыр фәнни түгел, менә гади тел белән сезнең авылыгыз фәлән елда килеп утырган, менә документларда фәлән итеп язылган, сезнең телегез шулай, менә шу алгоритмны аңлатып биргән булсалар, җиңел итеп. Һәм ул, мәсәлән, видео форматында да булырга мөмкин, ниндидер диаграмма булырга мөмкин. Менә шул яктан без аксыйбыз әз генә. Башкортстан ягыннан алар бәйрәмнәр оештыралар. Ягъни киләләр, шәҗәрә бәйрәмен оештыралар, күлмәк бәйрәмен оештыралар, шабата бәйрәмен оештыралар. Бу башкортларның Башкортларның, ягъни алар тырышалар ничектер сеңдерергә. Хәзер барып бәйрәмдә оештырырга кирәкми. Шунда бөтен халык интернетта, Инстаграмда утыра. Гади тел белән кыска видеороликлар эшлә, аңлат, менә фәлән райондагы авыл, аның килеп чыгышы, алар татарлармы, башкортлармы? Ягъни фәлән, белмим, Ашкадар авылының тарихы. Шал шундай әйберләр язып бирсәләр, күпкә җиңелрәк. Беләсеңме, ул язып бирүдә кирәкмидер? Һәрбер кеше хәзер бит инде бик күп кеше үзенең шәҗәрәсен төзи, нәсел шәҗәрәсен, буыннарын белеп торалар. Татарстан архивына керү бик авыр, катлаулы. Анда бик әз генә белеме булган кеше генә керә ала. Менә Башкортстан ул яктан бөтен әйберне ачты. Алар 19 елның 19 гасырның халык санын алу документларын ачты. Менә мин үземнең авылымны шулай бабайларымның өйләрен таптым. Ләкин аңа кадәр да бар бит әле документлар. Менә ул яктан Татарстан эшне җиңеләйтсә, бернинди сораулар калмас иде. Җайлырак булыр иде дисәң. Чынында бу синең йөрәгеңдә, күңелеңдә күреп торам, безнең Башкортстан кызы булганга инде. Шулай да әле син Татарстанда да түзмисең бит, элмә такталарын татарчалату буенча да йөрисең, хатлар язасың, мин татарча сөйләшәм дигән акцияның төп оештыручыларның берсе идең заманында, хәтта алып баручыларның берсе идең бит. Бу нәрсә өчен кирәк? Бу минем эшемә дә бәйле, бу минем рухыма да бәйле. Ягъни мин дә бит кайчандыр татарлык изеп килгән кешемен. Ягъни ул вакытта әле Казанда да бик сүлпән иде. Сүлпән иде дип 90-нчы елларда булган күтәрелеш ул булган. Аннары күп проектлар булдырылган, ул дәүләт тарафына тапшырылган һәм бетте, тынлык. Кешеләрдә, җәмәгатьчелектә бернинди дә хәрәкәт юк иде. Шуңа күрә Уфада да юк иде, Казанда да юк иде. Ничектер
тыныч, рәхәт тормыш иде. Чынында бит ниндидер ихтыяҗ бар, ниндидер яңа әйберләргә бар иде ихтыяҗ. Шуңа күрә без шул әлеге дә баягы интернет, төрле шәһәрләрдәге булган яшьләр үзара табышып, Казанга күченеп киләбез дип сүз куешып, менә шул татарлык чакыруы инде. Шуңа күрә мин башка кеше күчә икән, мәсәлән, ул кибеттә эшли, аннары Казанга күченәм дип әйтә. Мин нәрсә өчен күченә икән дип уйлыйм. Бер яктан мин Уфада барса да яхшы иде, бөтен тормыш җайга салынган иде. Ну, миңа шул татарлык җитми дигән мәйтәм. Башкалар нәрсәгә килә икән дип уйлыйдыр инде. Сез аңлатып бирдегез нәрсәгә икән. Шуңа күрә мин һәрбер кеше менә килә икән, татар тормышында катнашмаган очракта да кимендә кибеттә, почтада, хастаханәдә татарча эндәшсә, автобуста, таксида татарча сөйләшсә, сүз катса да, бу барыбер татар теленең яшәтүе һәм аның үсешенә азмы, күпме импульс бирүе дип саныйм. Шуңа күрә мин һәрбер кеше, татар кешесен, татар телле булсынмы, татар телле булмасын, рус телле милләтче дип саныйм. Милли җанлы. Ул кайчан да булса бәреп чыга, ул 25 яшьтәме, аннан 75 яшьтәме, ул кайчандыр барыбер бәреп чыга, ул ничектер менә килеп чыга, ул милли үзаң дигән әйбер.